أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين الصلاة والسلام على رسولنا سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Muhterem din kardeşlerimiz, бүгінгі вағазыбызда кішіге қарата болған дұшман, шайтан хақында болашақтыр. Белгілі болуынша, шайтанларның да кішілерінің башлығы болған кебек, бар башлығы, ол да болса иблис. Аллах тәңіріне таңа болсын, һәм да ол да жин халқынан, фәрештеден түгіл, әжіннен, жин затынан, уттан балға келген бір Аллахның мақлуғы. Һәм де шундай бір ут ки, шундай бір ут, яндырған вақытта қарамай, нәрсе яна, кемні яндыра, шол сәбіптен де аңғарда жәлләу деген бір хусуси юқ. Шондай бір хас болған, кішіге жәлләу деген шондай бір мақсус болған сифат аңғарда юқ. Мисал айтсақ, утқа ташласағыз қызыл ағашны да, ол қимметлі ағаш, білесіз, қайын білен наратына шағыштырғанда қызыл түстегі кәмнің үстәлі үйінде 120 мың тұра кәмніңдер идәнігіне қызыл ағаштан. Көзілана кетеріңіз шындай ағашыны ташласағыз ұтқа 120 мыңлік. Қырында ташласағыз нарат ағашын, яки қайынны. Ikisi de тегіз яна. Ұт бір қашында айтмас, о бұл қиммет ағаш. Мұны яндыраға біраз жалқы деп айтмайшак, яндыра. Шуның үшін шындай уттан барлық келген шайтан яндырған вақытта да қарамай, нендей кіші, нендей ир, нендей қатын қарамай яндыра. Қарамай есіміне де, атына да қарамай яндыра. Шындай жәлләмеше болған аның сыйфаты. Һәм де тарихта белгілі шушы шайтан башлыклары көп тырышкан өчен, вазифаларын жеріне жеткерген өчен югары дәрәҗәгә иреште. Бик гайрәтле булды, бик тырышты. Тырышканлыгы өчен дә зур бер нәтиҗәгә, зур бер ноктага иреште. Тик шул вакытта үзен киберлек сыйфатына эләктерде. Ничекки балык селәүне күреп крючокка энәгә, шулай да шайтан эләктерде үзен киберлек сыйфатына. Шуның өчен дә Аллаһ Тәгалә бер ширкен, бер күңелгә авыр булган, бик матур булмаган имтихан белән аны сынады. Ягъни Аллаһ Тәгалә туфрактан ясалган, туфрактан барлык келген Адам алейхиссаламга сәҗдә кылырга кушты. Бу Аллаһның әмере иде, ләкин шайтанга карата бу бик ширкен булды. Чөнки әмер бик ширкенле. Ни өчен? Чөнки ул туфрактан барлык келген бер зат. Шайтан да аны күрде, білді, ишетте. Аңа ауыр келді. Шуның өчен бу вакыйгадан да аңлашыла ки, нинди генә булса кеше, ирме, хатынмы, ир хакында сүз бармый, Адам алейхиссалам ир булгач, ирләр генә дип уйламаска әйтәм хатын кызга да. Күңелдә килдеме бер киберлек, Аллаһ Тәгалә иң
şirkin bir emrini birip, tик шайтан белән ничек әйтергә? Әңгәмә формасында түгел. Шайтан сөйләште, шуңа әмерне турыдан алды. Әйсә дөньялыкта исә ир яки хатын киберлеккә эләксә, ул вакытта Аллаһ Тәгалә аларны, ирне дә, хатынны да, егетне дә, кызны да бик күңелгә ятмаган şirkenli bir imtihan bilen sınıy. Nişik şeytanı sınadı, kişine şöyle sınıy. Şirken bir emir bilen, көңелгә ятмаган. Şeytan da şu emirge kapma karşı bulgaç, әйтә, min аңарга караганда хәерлерәк, üstünрәк, min uttan, ул исә балчыктан дип әйтә. Ягъни Аллаһның әмеренә каршы килә. Дөньялыкта исә кешегә Аллаһ Тәгалә турдан турга әмер бирмәй, ләкин имтиханны бирә. Шул вакытта кеше дә имтиханны казанмаса, шайтан кебек рәхмәттән сөрелә. Шуның өчен дә шайтан иманлы булган җен, үз заманында иманлы булган, бик тырышкан, гайрәт иткән, гыйбадәтне күп кылган, бик тырыш, ялгау түгел, бик тырыш булган иманлы бер мәхлук, шушы имтихан үтмәгән өчен иң әввәл үзенең куллык, Аллаһ Тәгаләгә кул булган бәйне үзә, инде кул булмый. Һәм дә гынахага батып та арттырып, хәтта арттырып нәрсә әйтә? Сен бит мине шәрәфле, кыйммәтле, яхшырак иттереп барлыкка килдең, барлыкка китердең. Ул кем шул кадәр? Кем ул шул кадәр? Ки миңа гыйбадәт кылырга тиеш, гыйбадәт түгел, нәрсә әйтә? Сәҗдә кылырга тиеш. Ул кем шул кадәр? Миңа хәбәр ит. Ниндисең ул шундый бер мәхлук ки миннән яхшырак булган дип Аллаһ Тәгалә белән әңгәмә башлана. Һәм дә инде Аллаһ Тәгаләдән рөхсәт сорый, кыямәткә кадәр һәм Адәмне, һәм аңардан килгән токым, буын, балаларын, малайларын, кызларын кыямәткә кадәр аяк чалырга, ягъни гынахка батырырга, ягъни иманны алырга дигән бер максат үзенә куя. Булар барсы да А'раф сүрәсеннән 12-нче аят һәм дә Исра сүрәсе 62-нче аят. Мәгънәләрен генә сезгә аңлаттым. Дәвамында да 2-нче сүрәдән, ул да булса Хаҗр сүрәсе 39-нчы аятта, Хиҗр сүрәсендә әйтелә, аят кәриме: Аят, ләкин шайтанның сүзләреннән. Җир йөзендә кешеләр өчен гынахны мин матурлармын. Ягъни начар нәрсә яхшы булып күренәчәк ки кешегә, яхшы нәрсә начар булып күренәчәк ки бу аңлашыла ки кеше шайтанга бәйле булса ялгыш күрә, Аллаһка бәйле булса хакыйкатьне, хакны күрә. Шушы Хиҗр сүрәсендә әйтелә. Һәм дә А'раф сүрәсендә дә 17-нче аят кәримәдә әйтелә: Ант булсын, һәм алдан да, һәм арттан, һәм уң тарафтан, һәм сул тарафтан мин аларга килермен дип шайтан вәгъдә бирә. Һәм дә Аллаһ Тәгаләгә әйтә шайтан: син дә күрерсең ки аларның күбесе шөкер кылмаячак дип хәбәр бирә Аллаһ Тәгалә безгә шайтан сүзләреннән А'раф сүрәсендә 17-нче аят кәримәдә. Шуның өчен бу аят кәримәләргә карагач,
иң әүвәл әйттек нәрсә? Шөкер. Үткән вәгазьдә шөкерне аңлаткан идек бераз. Монда да ул аят куәтләп килә. Кем булганына шөкер кылмаса, кулындагы булганына, кигәненә, ризыгына булган нигъмәтен ул вакытта һәм шайтанга якынлаша, һәм Аллаһтан ераклаша. Шушы сүрәдән. Шулай рәхмәте шиксез һәм дә мәгъфирәте һәм дә яратуы шиксез бан Аллаһ Тәала үзенең тәкъдире белән, тәкъдир илаһи белән һәм Адам алейхиссаламны һәм дә Хава анабызны җәннәттән дөньяга иңдерде. Куды дип әйтергә ярамас, чөнки кумады, чыгарды. Куалар кемне? Кем килде чакырмыйча. Чакырмаган кунакны куып чыгарга мөмкин. Ләкин бу андый кунак булмады. Бу булды Аллаһ Тәаләнең әмере белән һәм килгән, һәм киткән вакытта да аның әмере булды. Ни өчен шулай дип әйтәм? Чөнки Адам алейхиссаламга шайтан килгәндә әйтте: "Әй Адам, сиңа күрсәтимме мәңгелек шушы урында калдырачак мәңгелек нигъмәт агачын" дип ант итте. Ант. Ант иткән өчен дә Адам алейхиссалам ышанды. Ант булган өчен. Антны беләбез, ул өчәү гарәпчә әйткәндә валлаһи, биллаһи, таллаһи. Өч сүз белән ант итәбез. Валлаһи, Аллаһ белән ант итәм дигәч, Адам алейхиссалам нәрсә эшләсен? Ышанды, чөнки ант булды. Аллаһ Тәаләнең сүзе булмаса иде, ул вакытта Адам алейхиссаламга тел ызатырга булыр иде. Ничек син аңа ышандың, ничек син аңа иярдың, ничек син аны ашадың дип әйтергә булыр, ләкин ант булгач әйтеп булмый, чөнки ант булгач Адам алейхиссалам ышанды. Һәм мөселман кешенең дә шундый бер ягы бар. Ант белән бер нәрсә килде, ул ышанырга тиеш, чөнки ант әйтә бит. Ант белән булган мәгълүматкә һәр вакытта игътибар ителә. Тик элекеге безнең балачактагы кебек түгел. Анда ант итәм әнинең йөрәге белән, ант итәм әти белән, ант итәм анда тагын нәрсә белән элек шулай балачакта әйтәләр, ләкин без беләбез, бу гөнаһлы мәсьәлә. Әни белән дә, әти белән дә ант итәргә ярамый, кирәк ант тик Аллаһ белән генә. Шуңа да Адам алейхиссалам ышанды, ышангач та инде Аллаһ Тәаләнең әмере барга килде, ягъни җәннәттән дөньяга килде. Шуның өчен аның монда гаебе юк. Ул ант булган өчен ышанырга тиеш иде. Адам алейхиссалам гаебе монда юк. Шуңа әйтәбез, аларның гөнаһсыз булуларында. Шуңа әйтмибез, Адам алейхиссалам гөнаһ эшләде, ул җимешне ашады дип әйтмибез. Ул гөнаһ эшләмәде, ул онытты беренчедән, икенчедән шайтан ант итте. Ант иткәч ашады инде. Һәм дә Фатир сүрәсендә дә 6-нчы аят-ы кәримәдә Аллаһ Тәалә әйтә: "Шайтан сезнең дошманыгыз. Аның өчен сез дә аның белән дошман булыгыз. Ул һәр яктан да сезне җәһәннәмгә тартырга тырышачак һәм дә чакырачак, җәһәннәмгә" дип әйтә. Шуның өчен Аллаһ Тәалә әйткәч, ул безгә дошман һәм дә дәвам итә: "Сез дә аңа дошман булыгыз." Ничек аңларга? Ул безгә дошман икәнлеге аңлашыла. Безне җәһәннәмгә тартырга тырыша, дошман чөнки. Безнең ничек дошман булырга тиеш? Әүвәл шуны белергә кирәк, төп максат шайтаның ул да булса кешене көферлеккә чумдырырга. Көферлекнең мәгънәсе күп әйткән идек. Ул Аллаһны гына инкар итү түгел, ул беренчедән күрмәү, көфернең мәгънәсе.
Икенче мәгънәсе яшеру. Күрмәү дигәнебез, ягъни хакны күрмәү. Әйтәләр бит, маңгай күзе күрмәсә, көңел күзе күрмәй. Бу күрмә мәсьәләсендә. Икенчесе исә нәрсә дидек? Күрмәү һәм яшеру. Безнең иман бар иде. Дөньяга килгәндә ул булды мәсьәлә әләсту би раббикум. Мин сезнең Раббыгыз түгелме дип Алла Тәгалә сорау бирде. Бөтен җан калу бәлә. Әй дип җавап бирде. Менә шушы вакыттан аның атала әзәл дип, әзәл вакыты. Шушында без бөтенебездә мөселман булдык. Бөтен җанның яше дисәк, яше бер, җаннар бер вакытта барлыкка килде. Һәм дә Алла Тәгалә сорау биргәндә дә бөтен кешегә айрым-айрым сорамады, тулысынча сорау бирде, һәм бөтен җан да әйтте: "Әйе, син безнең Раббыбыз." Шушы вакыттан бөтен кешенең җаны мөселман булды. Туганда да мөселман булып туа. Туганда мөселман булып туа, чөнки әләсту би раббикум калу бәлә дәлиле булганына күрә. Һәм дә аннары ничек үсә инде, шуннан монда яшерелә башлый, ягъни каплана башлый, яшерә башлый үзенең иманын. Шуңа да бу көфрнең мәгънәсе яшеру. Шуңа гадәттә генә булмасын, көфр ул нәрсә? Аллаһны инкар итү генә түгел, көфрнең мәгънәсе ул киң. Һәм дә үткән вагыз белән бәйләсәк, шөкер белән анда да әйтелгән иде. Шөкер кылса ул Аллаһ Тәгаләгә ниғмәтенә рәхмәт белгертү, шөкер кылмаса исә бу көфрлек дип әйткән иде үткән вагызда. Шуңа кем рәхмәт итә белми, шөкер кыла белми, ул да булса көфр кылган дигән сүз. Көфр русча әйткәндә ул амоним түгел, амоним. Ягъни бер сүз, ә мәгънәләре бик күп. Бик күп мәгънәгә ия булган сүз амоним дип атала, ул да булса көфр. Шуңа Аллаһка ышанмаган кеше генә көфрлек кыла дигән сүз түгел, ә кем шөкер кылмый, ул да көфр. Кем күрмәй, ул да көфр. Булар барысы көфрлек дип атала. Тик кайсы диннән чыга, кайсы чыкмый, ул айрым тема. Айрым тема, чөнки һәр эшләгән очракта диннән чыга дигән бер хөкем юк. Безнең ул тарала башласа да арабызда кайбер кешеләр әйтәләр: "Тәкфир" дип кычкыралар. Шундый бар кешеләр үзләрен хаким дип саныйлар. Пәйгамбер исән вакытта сөйләгәндә нәрсә дигәне кисәткән иде. Нәрсә әйткәне? "Хәл шақакта калбаху." Йөрәген ачып карадыңмы дип әйткәне. Бер сахаба бер кешене үтергәндә иман әйтте, аны үтерде. Башын чалды. Пәйгамбәргә әйткәч, менә фәлән кеше үтерде. Шәһадәт китергән иде. Пәйгамбер сорый: "Ни үтердең?" Ул бит кафир. Бит иман әйткән бит әлбән. Ну и что ди? Ничек сөйләшә пәйгамбер белән? Безнең дә андый көндә, шушы көндә андыйлар бар. Шулай сөйләшәләр. Пәйгамбер булса анда сүгери, чөнки пәйгамбер әйтә: "Син йөрәген ачып карадыңмы?" дип сүгә аны шушы сахаба. Анар сахаба аңлый, әлбәттә хатасын, ләкин соң. Шуңа көфрлекне ул айрым тема, кем кафир түгел, ул бик шетерекле, бик тирән. Шуның өчен без әйтәбез нәрсә? Ул сезгә шайтан булгач, сездән шайтан булыгыз дип Аллаһ Тәгалә әйтте. Һәм без аны шайтанга дошман булырга тиеш. Мәсьәлә. Әйттек, беренче көфрлек кылырга ул чакыра. Иртәннән кичкә кадәр, кичтән иртәнгә кадәр 24 сәгать. Ул безнең кырыбызда. Һәм дә байларны алсак, бу да булса Бакара сүрәсендә бар, 268-нче аят, Аллаһ Тәгалә үзе әйтә, ул сезне фақир буласын дип куркыта. Шуның өчен саран булырга итә, саранлыкка. Шуның өчен кем бай икән, безнең арабызда байлар күп, күбебез бай, беркем дә йөрмәй, Москвичта. Бөтен кешенеке яхшы машина, демәк ки, бөтен кеше бай. Һәм дә фикер килдеме, саран бул, бирмә, экономия яса дип.
Ул вакытта аңлашыла ки, демәк ки, шайтан янда басып тора. Хәтта ул кеше керсә иде ресторанга, әйтәчәк тә, чаевые оставь себе дип әйтәчәк, шулай бит. Таксига утырса, көтә 5 сумның биргәнен. Урамнан сөт алса, әбидән яки башка җирдән скидка сорый. Инде Корбан көне килбистә бигрәк тә, әйдә ышрак яса дип әйтә. То есть киләнәсә саранлык килә. Менә бу шайтан кырындагы, димәк ки, аның дусты. Шуның өчен бу беренче дошманлык. Ягъни шул ышракта Алла Тәгалә әйтә, дошман булыгыз аңа. Димәк ки, киләсен әйтәсең, мә әби, сөтеңә дә сиңа булсын, миннән скидка түгел, 120 сум миннән булсын дип бир. Шайтан кырында нәрсәсен еласын. О, кара малай, юмарт булды. Кафеда, ресторанда әйт, миңа чаевые түгел, миңа китереп бир, син зарплатаң бар дип әйт. Ул зарплатага эшли, ул аш китерү өчен зарплатасы бар бит. Корбанда әйт, табай миңа тегесен бир. Иш алганың өчен дә мен сиңа күбрәк бирәм дип, шатланып, сөенеп бир. Шайтанга дошман куркып китсен. Менә бу дошман була шайтанга. Шайтанга дошман. Әлбәттә, шайтанның хайласы күп. Шуның өчен кыскача әйткәндә, кыйырсытылган сүздә, начар сүздә, аннары ярышу, бәхәсләшү булган җирдә, бию, җыр, гәүдәне сикертү булган урында билгеле ки бар шайтан. Ялган урында ант итү, аннары харам булган урында, харам ризык булган җирдә әйтәләр шайтанның майы, эшке булган, харам эшкеләр булган җирдә аның бармагы һәм дә кумар уеннары, казино дип әйтәбез, анда шайтанның хәйләсе һәм дә анда аның һәм тырнагы, һәм колагы да, һәм күзе дә. Шуңа кем аларга эләгә, ул шайтанның балыгы була. Шуңа мадан сак буларга кирәк. Иң әввәл башланганын әйттек, вәгазның башында ул башлана. Уттан дидек, ут яндыра, һәр нәрсәне жәлләмичә. Һәм дә әйттек тарих башында нишин шайтан шундый әмергә, Аллаһның әмренә капма каршы килде, чөнки күңелдә бер тәкәбберлек, үзен югары итеп күрә башлады. Шуңа үзеннән дә аста булган туфрактан барлык кешегә сәҗдә кылырга әмер итте. Шуның өчен аңлашыла ки, дөньяда, безнең дөньяда нәрсә безнең күңелгә ошаман бер нәрсә булса, димәк, Алла Тәгалә безгә ярдәм итәргә тырыша. Үзебезне тәрбияләргә. Шуның өчен дөреслектә бу Алла Тәгаләнең бер тәрбиясе иде. Ягъни шайтанның адәмгә сәҗдә кылып, үзенең тәкәбберлеген сындырырга. Шуның өчен буларның төп мәсьәләсе, төп кайнаган урыны ул да булса үпкә. Шайтан үпкәләде. Үпкәләгәч тә тәкәбберләнде. Шуңа кыскача әйткәндә ул үпкәләү дә, тәкәбберләнү дә алар икесе русча әйткәндә синоним була. Икесе ике сүз. Шуңа Аллаһ Тәгалә безне шайтанга үзебезнең дошман кылсын. Ул да безгә дошман ап-ачык. Инде якынлашачак корбаннар белән безне дә, я Рабби, бәхетле кылсын, җиренә җитәрлек җиткереп, иманнарны да, гыйбадәтләрен дә, һичсез корбаннарын да, намазын да иншаллах дөреслеккә насыйп итсен. Амин. Аллаһумма раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар би рахматика я архамар раҳимин. Аллаһу акбар.